народного артиста Российской Федерации Михаила Плетнева. «Татарская рапсодия» для баяна с оркестром – довольно неожиданное наименование для пианиста с мировым именем. Плетнев была шаванда, ойлесы билен Казанда яшаген. Оның атисы баянчы, әнисе пианист булган. Ул үзе исә Нәҗип Җиһанов тарафыннан ачылган Казан консерваториясе каршындагы урта махсус музыка мәктәбендә укыган. Шуңа күрә татар музыка сәнгате Плетнев өчен бик якын булган. Предлагаем вашему вниманию татарскую рапсодию для баяна с оркестром Михаила Плетнева. На сцене солист, лауреат международных конкурсов Сайдаш Пахразеев.